Кадерле дуслар, көн барышында инде менә бүген икенче тапкыр күрешергә насыйп булды. Тик шулай да исәнләшүдән башлап китим. Миннән сиңа сәлам тапшыруның студиясында кабат мин Галия Гимаддинова. Сезнең электрон хатларыгызны алып, икенче тапшыру ясарга булдык. Бүген үзенең гүзәл бәйрәмен Иске Кулатка бистәсендә туып үскән. Бүгенге көндә Сызрань шәһәрендә гомер кичерүче Зөлфия Исмаил кызы Мавлютова каршылый. Шул уңайдан аңа үзләренең эшкерсез, саф теләкләрен әбисе Сания Исхаковна, әтисе Исмаил Җаннатханович, әнисе Рәкибә Рәхимҗановна, кайнанасы Рәхилә Исхаковна, сеңеле Динара, тормыш иптәше Радик һәм уллары Данил җиткерәләр. Кадерле оныгым, сөекле балакайыбыз, сеңелебез, иң якын булган газиз апам. Рөхсәт ит сине бүгенге матур туган көнең белән котларга. Зөлфия безнең тормыш авырлыкларына һич тә бирешми торган. Бар кыенлыкларга да гел елмаеп, позитив белән карап яши торган җан. Ул безгә якыннарына җан җылысын кызганмыйча, гел шатландырып яшәргә тырыша. Ике сөекле балаларын тормыш иптәше белән тәрбияләп, матур гомер итә. Газизыбыз, азмы җирдә матур теләк, күп алар диеп язган. Артта күп авырлыклар, борчу мәшәкать калган. Хәзер инде гомерләрнең иң тәмле чагы җитте. Бар сагышлар онытылып, кайгылар артка китте. Без телибез көннәреңдә кояш нуры балкысын. Төннәреңдә тулы булып, зәңгәр айың калыксын. Сәламәтлек ташламыйча, бәхетләр килеп торсын. Гомерләрең гүзәл чәчкә, матур гөл булып торсын. Хөрмәтле Зөлфия Исмаиловна, якыннарыгыз, әбиегез Сания Исхаковна, әтиегез Исмаил Җаннатханович, әниегез Рәкибә Рәхимҗановна, кайнанагыз Рәхилә Исхаковна, сеңелегез Динара, тормыш иптәше Радик, уллары Данил, туган көнегезгә дип матур музыкаль бүләк тә сайлаганнар. Без аны шатланып, сезгә Сызрань шәһәренә очрабыз. Бәхетле булыгыз. Мизгелләрне сагынып көтәбез, гомерләр сизелми үтә. Йөрәкләрне әрнетеп бетеп, кемнәрдер мәңгелеккә китә. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулган өчен. Тәкъдирләр язылган маңгайга, урап үтеп булмый язмышына. Бәхет өчен җиргә туганыбыз, гөлгә күмәр өчен тормышына. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулган өчен. Барыр юлыбыз якты булсын, бетмәсен дөнья мәшәкате. Исән сау булганда туганнар,
Яшәүләрнең шунда рәхәте. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулган өчен. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулган өчен. Зөлфия Исмаил кызы Мавлютова хөрмәтенә безнең почтада чираттагы котлау хаты бар. Бу юлы аны әбисе Сания Исхаковна, апалары Равилә, Наилә, тормыш иптәшләре белән бергә котлыйлар. Әгәр дөньяда Зөлфия без шикелле кешеләр бар дисәләр, бик авырсынып кына ышаныр идек. Чөнки аның шикелле позитив, актив кеше булырга бик авырдыр. Сөекле оныгым, яраткан сеңлебез. Менә инде кабат февраль айы синең гүзәл туган көнеңне алып килде. Без бу көнне ел сайын бәйрәм итәбез. Балакайыбыз, иң мөһиме сиңа гаилә иминлеге, жан тынычлыгы телибез. Тормыш иптәшең, балаларыңа нык терәк булып, аларны сөендереп, безне куандырып мәңге яшә. Зөлфиябез алтын безнең, бар эш хәленнән килә. Күзләреннән җылы нурлар тирә-юньгә сибелә. Олыны ихтирам итеп, хөрмәтләп яши белә. Кулларыннан ни тотынса, бар эше аның килә. Бәхетле без син булганга, һәр чак янәшәбездә. Тик уңышлар көтеп торсын сине һәр эшегездә. Кадерле Зөлфия Исмаиловна, әбиегез Сания Исхаковна, апаларыгыз Равилә һәм Наилә тормыш иптәшләре белән сезне ихластан котлап, Сызрань шәһәренә үзләренең музыкаль бүләкләрен дә җибәрәләр. Туган көннәрегез мөбарәк булсын. Yanda bulgan yakınların yaşevlerinin asıl məğənəsi her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi durmuşlarının ayaz kügen bəxtlərə kilərlədirəsin Siyən yarın balaların Kireksiz
Turmuşlar bigirek temeli Her vakitte yakınlarının Şat yüzlerin ile gül küresi Turmuşlarının Ayaz bugün Bekitlerge Bexitlerge kilerle türesin Туганнарның күп булуы, кавымның зур булуы да әйбәт ылдыслар. Менә инде дус һәм тату яшәгән олы бер гаиләнең әгъзасы Зөлфия Исмаил кызы Мавлудованы сиңелләре Рита, тормыш иптәше Рамиз, энеләре Рафаэль, тормыш иптәше Динара, Илзар, тормыш иптәше Эльвира һәм кызлары Дилярышка да котлыйлар. Бездә бер канага, бер җан яши дип башлана әлеге котлау хаты. Бик тату булып без двоюродный апа-сеңелләр матур гомер итәбез. Бу татулыкны безнең күңелләргә әти-әниләр сеңдергәндер. Һәм моның өчен без аларга бик рәхмәтле. Туган көннәр булсынмы, туйлар, бәбәй туйларымы, булмаса гадәти календар бәйрәмнәреме, без хәлдән килгәнчә җыелышып, шау-гөр килеп каршылыйбыз аларны. Менә бүген апабыз Зөлфиянең дә туган көне. Кадерле без, алтыныбыз безнең. Телибез сиңа җир шарының бар яхшылыкларын. Саулыгың какшамасын, бәхет кәсәң бер кайчанда бушамасын иде. Зөлфия дигән исемең бигрәк килешеп тора. Йөзләрең елмайган саен гүзәл нур белән тула. Синдәй чибәр, гүзәлләрне очратып була сирәк. Бел кадерлем, син бит безгә бик кадерле, бик кирәк. Ни теләгән теләкләрең кабул булсыннар иде. Менә февраль белән бергә туган көннәрең килде. Алып килсен бу бәйрәмең шатлыкларын тау булып, кесәләрең бушамасын, ел буе торсын тулып. Хөрмәтле Зөлфия Исмаиловна, якыннарыгыз, сеңел энеләрегез Рита, тормыш иптәше Рамиз, Рафаэль, тормыш иптәше Динара, Илзар, тормыш иптәше Эльвира, кызлары Дилярышканың теләкләренә без дә кушылабыз. Бәйрәмегез котлы һәм мубарак булсын. Әлеге җыр сезнең өчен яңгырый.
Каршылыйк без туган көннәрне, якынымның туган көне бүген. Ул бәхетле рәхәт яшәсен, кайгырмасын гомер үтә диеп, кадерләрен белеп яшәсен. Якынымның туган көне бүген, ул бәхетле рәхәт яшәсен, кайгырмасын гомер үтә диеп, кадерләрен белеп яшәсен. Якынымның туган көне бүген, ул бәхетле рәхәт яшәсен, кайгырмасын гомер үтә диеп, кадерләрен белеп яшәсен. Якынымның туган көне бүген, ул бәхетле рәхәт яшәсен, кайгырмасын гомер үтә диеп, кадерләрен белеп яшәсен, кайгырмасын гомер үтә диеп, кадерләрен белеп яшәсен, кадерләрен белеп яшәсен. Русча әйткәндә соңрак, уңайлырак, бөтенләй булмаганнан. Тагын бер котлау хатын без Иске Кулатка бистәсеннән алдык. 7 февраль көнне үзенең гүзәл бәйрәмен Фәридә Билаловна Давыдова каршы алган икән. Узган гүзәл бәйрәме белән аны чын күңелдән улы Ринат, кызы Гөлнара, кияве Раил, оныклары Тимур һәм Карим, кызлары Зөлфия, оныгы Алсу тәбрик итәләр. Әниләр алдында һәрбер бала соңгы сулышына кадәр бурычлы булып кала. Әниләр аяк астында җәннәт дип тикмәгенә әйтмиләрдер. Чөнки иң олуг затларны гына менә шулай тасвирлап була. Әнкәебез безнең көз нурыбыз. Ел сайын килгән синең гүзәл туган көнең безнең өчен дә олы зур бәйрәм. Җаннарны җылытып, киңәшләреңне биреп, безне дуаларыңнан аермыйча, авыр чакта ярдәм итеп, шатлыкларыбызга сөенеп, безнең өчен көннәрендә, төннәрендә йокламаган кеше син ул. Рәхмәт җаныкаебыз булганың өчен, безне балам дип иркәләп, сөеп яратканың өчен. Оныкларыңа син иң кадерле, иң ягымлы әбекәй. Алар сине бик нык яраталар. Бишек бавын төннәр буе селкеп, назлап безне үстердең. Төннәреңне йокламыйча борчуларда үткәрдең. Балаларың рәхмәт әйтә, бар изгелегең өчен. Оныкларны яратырга бирсенче сиңа көчең. Мәңге яшә, безгә синең елмаюың дәрт бирә. Сине кышып, назлап кына яратырга нык килә. Бәхетле бул, саулыгың да какшамасын һич кенә. Без сиңа һаман сабыйдыр, без сиңа гел кичкенә. Хөрмәтле Фәридә Билаловна, улыгыз Ринат, кызыгыз Гөлнара, киявегез Раил, оныкларыгыз Тимур һәм Карим, кызыгыз Зөлфия, оныгыгыз Алсуның музыкаль бүләгендә кабул итегез. Үткән туган көннәрегез котлы булсын. Шортлап яфрак ярды бакчам каеннарында. Бүреләнеп яфрак ярдым әнкем куеннарында. Борчылуларым тау кадәр балам куеннарында. Бүгелә кайын җилләргә бүгелә. Бүгелгән кайыннар кебек гомер буе балам диеп әнкәй üzülә. Бүгеләм кайыннар кебек бүгеләм, әнкәй üzülгәннәр кебек балам өчен üzülә.
Essilerin koklu yapraklı kevseleri Yanar şaklardan sakladı enkem külegeleri Yanar günlerden saklasın balam külegelerim Bügüle koyun jillerge bügüle Bügülgen koyunlar gibi ömür boyu balam deyip enke yüzüle Bügülem koyunlar gibi bügülem enke yüzülgenler gibi bağlamışın üzülem Yazı koyun yeşil koyun küzgü koyun küzinde Küzgü koyunlar sağışı enkey kebek tüzimli Turmuş türlü yok kavurur balakayım tüzinde Bügüle koyun jillerge bügüle Bügülgen koyunlar gibi ömür boyu balam deyip enke yüzüle Bügülem koyunlar gibi bügülem enke yüzülgenler gibi bağlamışın üzülem Bügülem koyunlar gibi bügülem enke yüzülgenler gibi bağlamışın üzülem enke yüzülgenler gibi bağlamışın üzülem Muhterem milletteşler, tapşırуу azagында sizge mürajaat etip kutlaw hatlarıgызny aldanrak jiberigіз degenni ütinäbiz. Hem indi irtege 10 fevral günüde tapşıruubizni kararga unutmagız. Ondan da mühimrek, menim şahsen Galiya Gimadzinova dep isimlengen YouTube kanalına da yazılığız. Birinçilerden bulup tapşırılarыбызны karay alarsiz. Yazılır için sıltamany video azagında kommentariyalarda görürsiz. Hayırlı tünler sizge, kilesi uçraşılarga kadar.